Туктап торган паромнар да эшли башлады. Хәзер татарстанлылар су юлы белән Аракчинодан Югары Сланга барып җитә ала. Бер көнгә 1000-нән артык машина һәм 500 пассажир бер ярдан икенче ярга чыга. Пандемия паромнар йөрешенә ничек тәэсир иткән һәм су юлыннан тагын кайларга барып була, Илгиз Шәкүров шул хакта. Инде гадәткә кергән кагыйдәләр монда да үтәлә. Тән температурасын тикшерәләр, битлек һәм перчаткалар кию мәҗбүри. Татарстанда пандемия сәбәпле ябылып торган паромнар кабат үз эшен башлады. Обслуживание пассажиров производится только. Саклану чаралары булган кешеләргә генә хезмәт күрсәтәбез. Кемнең битлеге һәм перчаткасы юк, аларга билет сатылмый. Машина өчен билет бәясе 250, ә пассажирларга 60 сум. Аракчино Югары Слан арасында бер юлы 5 паром йөри. Иделне иртәнге 6-дан кичке 9-га кадәр кичеп була. Паромнар 7 минут сайын килә. Машина йөртүчеләр өчен су юлы белән йөрү бик уңайлы. Паром белән чыккан очракта юл 50 километрга кыскара. Ә инде бер рейска якынча 15 машина һәм 80 пассажир сыя. Су кичүенә ихтыяҗ бар. Трассадан җилдергәнче, салмак кына хәрәкәт итүче пароходтан Идел дулкыннарын күзәтеп баруы рәхәтрәк күрәсең. Барам Югары Сланга, әниләр янына. Кайтабыз атнага шул 2 тапкыр инде. Тиз инде, тиз. Мен әйтәм бит, 20 минутта барып җитәбез. И видами любуемся, и отдыхаем пока едем. Икенче ярга чыгып җитү өчен 17 минут вакыт кирәк дип паром капитаны Николай Самарин. Аның бабасы да шкипер булган. Хәзер улы да капитан. На этом теплоходе с 84 года. Мин 1984 елдан штурвал артында эшемне бик яратам. Иң мөһиме ул кешеләргә файда китерә. Татарстанда машиналарны ярдан ярга йөртү өчен 2 маршрут бар. Берсе Аракчинодан Югары Сланга булса, икенчесе Яшел Үзәннән Карамалы тауга. Паромнар ноябрьгә кадәр эшләячәк. Татарстанда су юлы 1 майдан ачылды. Казан елга портыннан теплоходлар әлегә Югары Сланга һәм Ташкабакка кадәр йөри. Тиздән Тәтешкә, Болгарга һәм Зөягә рейслар ачылыр дип көтелә. Илгиз Шәкүров, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы.